Şundan da bundan 17 yıl элек Ульяновск өлкәсе татарлары нигез салган әлеге матур башланышны Идел буе төбәкләре дә хуплап үзләрендә уздыра башладылар. Бүген шундый ифтар Чуашстанның татарлар күпләп яши торган Комсомол һәм Батыр районнарында уза. Ифтарның бер үк көнне 2 районда уздырылуы шараклы түгел. Оештыручылар хатын-кызларны Комсомол районындагы кафега җыйсалар, ире-егетләрне исә күрше Шыгырдандагы 300 кеше сыйдырышлы кафега чакырганнар. Ирләр белән хатын-кызлар бергә булырга тиеш түгел. Бу шәригать кануннары буенча шулай. Шуңа күрә бу бик әйбәт күренеш. Шунда игътибарга лаек авыз ачу мәҗлесенә килүчеләрнең күпчелеге яшьләр. Шуңа күрә дә республикада эшләүче мәдрәсә мөгаллимәләре аларга ислам дине йолалары, гаилә кыйммәтләре һәм гореф-гадәтләр хакында сөйләде. Әлкән буын әби апалар бүгенге шартларда ифтар уздырулар безнең төшебезгә дә кермәде бит. Ни кызганыч, әби әниләребез шушы чорны күрә алмады дип сыкрануларын яшерми. Апалы сеңелле Әлфия һәм Әлфинур апалар сабый чакларын искә төшерә. Elhamdülillah şükür sakarga turaydık. Eneyler bir kaddemne şimdi risk karşısı pişireler idi. Ortasından may salalar idi. Bizning enenin şılay tava gitti. Bizniki bulay tava gitti. Biz aşıydık. Anları teraklarda uzdıraylar idiler. Görüşü katına kireydik. Şkolda atıştıralar idi. Ничә гиттер? Мәшһүр турда сөйләгез мәктәптә. No getireler idi. Su bireler etirge yaramaydı indi orada deyip. Konflikte bir atıştırma kiloyçiler var edindili ki bunu biz alarga birişmeydik. Ağzımızda tutsak da bizene kiriti kirgen. Чуашстанның затлы ханымнарын Рамазан айы белән котларга килгән Татарстан хөкүмәте рәисе орынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев үз чыгышында аналарга хөрмәт һәм ихтирам ислам диненең иң беренче кагыйдәсе дип ассызыклады. Biz her vaqtda rahmatli ham aytamiz, millat sizning qo'lda. Iroq har vaqtda davlat deganda, oila deganda bu tanlov yorib ishli xizmat edi. Turmushni olib, oilani saqlab borib, millatni dirsiz olib borasiz. Anilar, abilar, singillar, xarajatlar. Шуңа күрә менә бик зур рәхмәт әйтәбез. Шыгырдандагы ифтар мәҗлесе авылның 3 сәхабә җәмигъ мәчетендә үк башланды. Биредә сабыйларга ислам дине, аның юлалары хакында сөйләп, ел дәвамында төрле бәйге ярышларда җиңүче балаларга бүләкләр, Коръәннәр тапшырылды. Безнең бу бүгенге бәйрәмдә бигрәк тә балаларның булуы, бу тагына нур өстенә нур һәм бик зур сөенеч. Çünkü balalarımız bizim geleceğimiz hem meçhitlerde balalarını terbiyeler hem balalarını meçhitlerde yerleştiririz ya bu seyiniş. Шунсы сөйнечле, авылда әлкәннәр белән бергә балалар да кеше яшьтән үк ураза тотты. Мин 3 ел тотам. 9 яшьтән тота башладым. Авыр түгелме? Авыр түгел. Авыр түгелме ураза тотуы? Юк. Юк. Ни өчен тотасыз уразансыз? Аллаһ ризалыгы өчен. Өлкән буыннар сөйләвенчә, авылда балалар элек тә ураза тотканнар, ләкин мәктәптә мәҗбүри авыз ачтырганнар. Уразаларны ул вакытта инде бу моны гаепкә алмасыннар да, мәктәпләрдә барда тотылсам, безгә уразалы булган хәлләрне кружкага су салып, ирексезләп içереп йөриләр. Яш вакытта укытучыларыбыз дөрес уразаларыбызны ачтыралар иде, су биреп. Чуашстанның 6000 кеше яшәүче Шыгырдан авылы нинди генә болганчык чорлар, нинди генә катлаулы вакытлар булса да, еллар буе динебезне саклап, аның йолаларын үтәп яшәгән сирәк авылларның берсе. Совет хакимияте чорларында да алар ислам кагыйдәләре буенча яши. Республика мөфтие Мансур хәзрәт авылдагы бүгенге бәрәкәт тә шул елларның күркәм кайтавазы ди. Безгә хәтле килеп киткән улы буынның дөгасының хайыр бәрәкәтен бүгенгесе көндә без күреп яшибез диеп, без аны Mana tulayım şol sözgə tutalabız. Çünki dövlətnin dinsizlik çırı bulğan vaxtında da Çuvaşiya Respublikasında 38 məscid bulub, anın 36-sı türlü yönəlişkə alınğan bolsa, Respublikada 2 məscid qalğan. Bizning birisi Şıgırdan avulunda, ikincisi Şımırşı rayonu Baltay avulunda. Mana bu Şıgırdan avulunda məscidnin qaldığı da bizning xalqның Allah'a şükür ул вакыттан ук дингә якын мөнәсәбәттә булуы һәм дини хәбәрләр белән алар аралашып яшәүе бүгенгесе көнгә шул нәтиҗәне күрсәтә. Сүздә юк, мондый зур чаралар төбәк җитәкчелеге белән килешенеп, аның уртак программасын төзеп уздырыла. Бүгенге чараларда Чуашстан мәдәният министрының катнашуы да бердәм эшләүнең ачык мисалы. Дини нәзарәт белән дә бергәләшеп эшлибез. Аллаһка шөкер, безнең Чуашстан татарлары bir kış bile çağıştıralar idi.
bir kışның ике канаты кебек. Аллаға шүкір, менің фикерім де шул эшне давам итәргә, диния назараты белән милли хәрәкәт бергә булганда гына безнең эшебез алга китер иншалла. Чувашстаннан Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Татарлар.